Укучылар, мультимедиа техник чараларының практик өлешенә күчик. Беренче бирем. Тавыш картасының кайсы элементлары цифрланган тавышны яздыру һәм аны акустик яңгырату өчен җавап бирә. Җавап. Тавышны яздырганда аналог формадан цифрча дискрет формага үзгәртә, акустик яңгыратканда цифрча формадан аналог формага үзгәрә. Икенче бирем. Ни өчен мультимедиа кушымталарны саклау өчен компакт дисклар кулланыла? Җавап. Мультимедиа кушымталарына берләштерелгән тавыш, видео һәм графика зур күләмле хәтер таләп итәләр. Шуңа күрә аларны саклау өчен сыйдырышлыгы җитәрлек һәм бик кыйммәт булмаган саклагычлар кирәк. Әлеге таләпләргә оптик компакт дисклар җавап бирә. Өченче бирем. Ни өчен видео белән эшләгәндә махсус кертү чыгару карталары кулланыла? Җавап. Компьютерда видеофильмнарны яздыру һәм яңгырату тавыш белән эшләгәндәге кебек үк цифр аналогча үзгәртү, аналог цифрча үзгәртү әверелеше белән бәйле. Әлеге максатларда махсус видео сурәтне кертү, чыгару картасы кулланыла. Цифрланган һәм компьютер хәтеренә кертелгән видеокадрлар редакцияләнергә мөмкин. Дүртенче бирем. Мультимедиа проектор нинди максатларда кулланыла? Җавап. Мультимедиа кушымталарны зур аудиторияда күрсәтү өчен мультимедиа проектордан файдаланалар. Мондый проектор монитор экранындагы сурәтне зур экранга күчерергә ярдәм итә. Шуның белән укучылар, дәресебез тәмам. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.